الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Бүгінгі дәрісімізде біз ниет турында сөйлесіп кетербіз. Чөнки Рамазан айының парыз уразасының ниеті айрылып тора. Нәфил уразаға қарағанда инде шуның турында инде біз сөйләшербез. Ниет инде ул һәрбер гыйбадәткә дә фарыз булып тора. Чөнки ниятсез берни гыйбадәт тә бернинди гамәл дә юк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдисендә иннамал амалу бинният диде. Һәрбер эш ниеткә карап бәяләнә диде. Чөнки кеше бит инде ашаудан, эчүдән тыелырга мөмкин. Сәламәтлек өчен дә, диета өчен дә инде һәм шулай Аллаһка якынаям ди. Аллаһның ризалыгын алым дип тә, ураза тотам дип тә ашау эчүдән тыелырга мөмкин. Һәм уразаның да бит инде төрлеләре була. Шушы Рамазан айында фарыз булган ураза бар, безнең кафарат уразасы бар, нәзер әйткән булсак, нәзер уразалары бар, нәфил уразалары бар. Менә бу кем өчен тотабыз һәм нинди ураза тотабыз, берсеннән аерыр өчен инде безгә ният кирәк инде. Шуңа күрә иң беренчесе ураза нияте булырга тиеш һәм инде нинди ураза тотабыз, шуны без ниятләргә тиешбез. Ниятнең урыны ул калептә, ягъни күңелдән ниятләргә тиешбез без. Һәм без моны кичтән, төннән үк ниятләргә тиешбез инде. Ягъни иртәнге намазга хәтлек, ягъни сәхәр тамамга хәтлек без ниятләп куярга тиешбез инде. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, үзенең хәдисләрендә, ул беренчесе Нәсаи җыентыгында килә торган сахих хәдистә, "Мен лам юбаййит ас-сиям мин ал-лейл фала сияма лах." Кемде төннән үк уразасын инде ниятләп куймаса да, аның да уразасы юк диде. Һәм икенче риваятта Тирмизи җыентыгында килә, "Мен лам юҗми ас-сиям кабла ал-фаҗр фала сияма лаху." Кемде төннән үк иртәнге намазга хәтлек ди уразасын ниятләп куймаса да, аның уразасы юк ди. Менә бу фарыз уразаларга кагыла. Ягъни шушы Рамазан аенда тота торган фарыз уразага калган хәдисләр дип әйтте галимнәр инде. Һәм шушы хәдисләргә таянып галимнәр әйтте, Рамазан аендагы фарыз уразаны безгә төннән үк ниятләп кую шарт була диде. Фарыз булып тора ди. Нәфил уразалардан айырмалы буларак инде. Чөнки нәфил уразаларында без көндез дә ният кыла алабыз. Без мәсәлән иртә белән тордык икән, ашамадык, ичмәдек икән, уйладык икән, ураза тотыйк әле дип, без инде уразага кирип китәләбез. Ураза тота алабыз анда. 8 булсынмы, 9 булсынмы, 11 булсынмы. Әмма ләкин хәзер Рамазан аенда алай ният кыла алмыйбыз. Безнең инде кичтән үк, төннән үк сәхәр тамамга хәтлек ниятебез булырга тиеш. Иртәгә Рамазан аясының уразасын тотам дип инде. Монда галимнәр инде әзрәк инде бәхәсләште, хилафка бүленде, ике төркемгә бүленде. Һәр көнне ният кылырга кирәкме? Яки ай башында Рамазан аеның тулысынча тотып чыгам дип ният кылдың икән, бер айга да шушы җитәме, юкмы дип инде булар инде бәхәскә кереште. Монда инде Ханафи, Шафигый, Ханбали мазһабы галимнәр әйтә, һәр көнне дә ди, кичтән, төннән инде иртәнге намазга хәтлек, сәхәр тамамга хәтлек ният кылырга кирәк ди. Чөнки ният кылуның инде бернинди авырлыгы да юк ди, уйлап кына куйдың. Калептән инде, күңелдән инде иртәгә фарызларын тотам дип инде, шуңа күрә һәр көнне тоту кирәк диде. Әмма ләкин инде Малики мазһабы һәм башка зур галимнәр әйттеләр, юк ди, әгәр дә син инде ай башында ниятләп куйдың икән ди, ураза тотам дип, бу вакытта синең ниятең инде була һәм уразаң дөрес була дип әйтәләр инде. Һәм шуңа күрә менә бу мәсьәләне онытмаска кирәк. Без кичтән үк, төннән үк ниятләребезне инде ниятләп, күңелдән инде, калепләр белән инде уйлап куярга тиешбез инде. Һәм шуныдан онытмаска кирәк. Моны галимнәр әйтә, кеше сәхәргә торды икән, сәхәрне ашый икән, бу үзенең ният дип әйтәләр. Яки бит бер кешедә мондый гадәти көнне
төнге 1-дә торып анда, төнге 12-дә торып ашап утырмый бит. Мондай сирәк кайбер кешеләр генә. Ә без бит гаилә белән торып 12-дә, 1-дә анда сәхәр ашыйбыз. Менә бу үзе инде ният булып тора ди. Бу күрсәтә ди, кешенең инде Рамазан аенда инде иртәгесе ураза тотуын белдертә дип әйтәләр инде. Һәм шуңа күрә менә бу дәлилләргә таянып инде галимнәрнең фикерләренә без күз салып инде ияргә тиешбез. Һәр көнне дә инде хәерлерәк булыр, ниятләребезне яңартып торсак инде. Иртәгә Рамазан айы уразасы тотам дип, күңелләребез белән ниятләп куйсак, бездә инде күңелебез тынычрак булачак инде. Менә бүген инде төннән үк без ниятләп куйык. Иртәгә инде Рамазан аеның уразасын тотачакмын дип инде. Әгәр дә монда тагын бер нәрсә әйтергә кирәк, кайбер кешеләр уйлый, әгәр дә ул ниятен кыла, иртәгә ураза тотам дип, һәм сәхәргә тора алмый. Иртәнге намаз вакыты кергән була, һәм ул анда кояш чыгара берничә минут калгач кына уянып китә дә инде. Һәм уйлый, сәхәргә тормадым, сәхәр ашамым, ураза тотам була микән, юк микән дип. Әйе, син тотырга тиешсең, чөнки син кичтән инде ниятләп яттың, синең ниятең бар, ләкин сәхәр ашамаң, чөнки сәхәр ашау ул сөннәт булып тора, ул фарыз түгел. Ният фарыз булып тора, ә сәхәр ашау сөннәт булып тора. Шуңа күрә безнең фарызыбыз бар, без уразаны тотырга дәвам итәргә тиешбез инде. Әгәр дә йоклап калган булсак, монда инде берни куркынычы да юк, уразаның бозылуы турында, камил булмау турында. Әйе, без инде сөннәтне үтәмәдек, әзрәк инде әҗере әзрәк була, ләкин инде уразабыз инде кабул булачак. Шуңа күрә онытмыйк, кичтән үк инде сәхәр тамамлык, бигрәк тә инде йоклап алырга ниятлибез икән, арып киттек икән, ният кылып ятырга онытмыйк инде. Бу искә төшереп китү иде, чөнки кайбер кешеләр оныткан булырга мөмкин. Шуңа күрә бу ният мәсьәләсенә игътибарлы булыйк. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфыйк бирсен безгә, ниятләребезне һәр көнне кылып онытмыйча инде камил булган, Аллаһ Тәгалә кабул иткән, риза булган уразалар тотып чыгарга. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.